Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Илгиз Шәкуров. Бүгенге вакыйгалар турында алдагы ярты сәгатьтә. Эшлекле очрашулар, хезмәттәшлек турында яңа килешүләр. Многие все проекты, они под контролем. Санкт-Петербургтагы халыкара икътисади форумның икенче көне Татарстан өчен ничек узды? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Борынгыдан килгән матур гадәт. Бүләк бирү сездәндер. Рәхмәт әйтү. Казанда Сабан туе бәйрәменә бүләк җыю йоласын оештырдылар. Күңелле чарадан Илгиз Шәкуров репортажы. Яңа сезонда футболчылар алдында нинди максатлар тора? 5, 6, 7, 8. Рәхим итегез. Рубин клубының беренче ачык күнегүләрендә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Санкт-Петербургта халыкара икътисади форум үз эшен дәвам итә. Бүген аның 3нче көне. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе иртәдән үк эшлекле очрашуларда катнашты. Бүген безнең вәкилләр өчен халыкара дәрәҗәдәге очрашулар көне иде. Гомумән форум барган көннәрдә Татарстан президенты төрле оешма һәм җитәкчеләр белән 14 килешү имзалаган. Тагын 6 документка аның катнашында кул куелган. Петербургтагы икътисади форумда президент 35 очрашу уздырырга өлгергән. Бүгенге очрашулар һәм яңа элемтәләр турында Рания Абдрахманова. Санкт-Петербургның экспо-форум күргәзмәләр комплексында эш көннән-көн кыза. Делегацияләр килә тора, килешүләр төзелә, очрашулар уза тора. Көннең беренче яртысында Рөстәм Миңнеханов Казакстан президенты Касым-Жомарт Токаев белән очрашты. Алар ике арадагы хезмәттәшлек турында сөйләшә. Былтыр Татарстан белән Казакстан арасындагы товар әйләнеше 35 миллиард сумнан артып киткән. Быел Россия белән Казакстан арасындагы дипломатия элемтәләре урнашуга 30 ел. С большим удовольствием вспоминаю свой краткий, но насыщенный визит. Татарстандагы кыска тик бик нәтиҗәле эш сәфәремне рәхәтләнеп искә алам. Чыннан да бик эшлекле, файдалы сәяхәт булды ул. КАМАЗ, Татнефть предприятиеләрен күреп сокланып йөрдем. Барысы да алар безнең илләр арасындагы хезмәттәшлекне ныгытуга зур ярдәм һәм этәргеч. Татнефть. И это был очень серьезный импульс к дальнейшему сотрудничеству между нашими странами. Есть еще некие планы дальнейшего нашего развития. Ну, конечно же, лидеры в наших проектах – это компания КАМАЗ и компания Татнефть. Но в то же время у нас ряд компаний уже среднего уровня активно работает на рынке Казахстана. Татнефть һәм КАМАЗ җитәкчеләре Касым-Жомарт Токаевка Казахстанда тормышка ашырылучы проектлары турында сөйләде. Очрашу ахырында Татнефть белән Казмунайгаз җәмгыятьләре үзара килешү имзалый. Ул Атырау өлкәсендә Каратон-Саркамыс геология тикшерүләре проектын тормышка ашыру турында. Халыкара икътисади форумда Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстанның инновацияләр үсеше министры Ибрахим Абдурахманов белән дә очрашты. Татарстан президенты ике республика арасындагы мөнәсәбәтләрнең ныгуы турында белдерә. Чирчик индустриаль паркы проектының уңышлы булуын аерым билгеләп үтә. Рөстәм Миңнеханов Бәхрәйн патшалыгының Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле Әхмәт Абдулрахман Әл-Саати белән дә очрашты. Татарстанга аерым игътибары өчен президент аңа рәхмәтен җиткерә. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чараларда да Бәхрәйн югары дәрәҗәдә тәкъдим ителгән иде ди Рөстәм Миңнеханов. Алга таба җитәкчеләр инвестицияләр, ислам финансы, машина төзелеше юнәлешләрендә бергә эшләргә сүз куешты. Форумда ел сайын Россия субъектларының инвестицияләр җәлеп итү буенча рейтингын игълан итәләр. Татарстан ул исемлектә быел 2нче урында. Беренчедә Мәскәү шәһәре, 3нчедә Мәскәү өлкәсе. Рейтингны Владимир Путин карары буенча стратегик тәкъдимнәр агентлыгы төзегән. Анда төбәкләрдәге бизнес өчен булган мөмкинлекләр, инфраструктура, кеше эшмәкәрлеккә ярдәм чаралары бәяләнә. Татарстан инде 7 ел дәвамында бу рейтингта беренче эшлеккә керә. Рейтинг показывает те тенденции, те тренды по изменению инвестиционного климата, бизнес-климата в регионах. Татарстан, которым под руководством Рустама Нургалиевича Миңнеханова у нас здесь достигнут целый ряд выдающихся результатов. Невероятно развита инфраструктура поддержки бизнеса. Доля рабочих мест в промпарках, технопарках, бизнес-инкубаторах. Бу эшнең бездә ничек алып барылуын Рөстәм Миңнеханов форумда катнашучыларга да сөйләде. Все проекты, они под контролем. Это нам дает возможность оперативно реагировать и принимать решения. Вот даже последнее решение по льготным кредитам, системные предприятия получили 50 миллиардов уже с лишним. Малые и средние получили 35 миллиардов.
И вот большая поддержка, более порядка 150 тысяч наших предприятий имеют возможность по страховым взносам воспользоваться этой льготой. Форумда яңа килешүләр дә имзалана. Бергә утырып, сөйләшеп, менә бүгенге көндә нинди безнең проблема беренче урында тора, ничек аларга табырга, аларны чишәргә, менә бергә шулайтып утырып, киңәшләшеп, шуңга без инде менә юллар эзлибез монда. Бүген тарихта беренче тапкыр оештырылачак киләчәк уеннарын уздыру турында килешү дә имзаланды. Аның Казанда узачагы кичә билгеле булган иде. Киберспорт, цифрлы дисциплиналар буенча Татарстанда көч сынашачаклар. Уеннар 2024 елга планлаштырыла. Знаем, как Татарстан умеет организовывать события. Татарстанның төрле чараларына ни дәрәҗәдә оештыра белүен күргән бар. Бу Россиядә генә түгел, дөньяда беренче тапкыр узатырган чара. 9 көн, 15 дисциплина буенча ярашачаклар. Катнашучылар саны Олимпия уеннарыннан 7 тапкыр күбрәк булачак. Большое спасибо за доверие. Мы пока ни разу никакого сомнения по нашей работе. Игорь Анатольевич, вам спасибо, что вы нас поддержали с этим предложением. И приглашаю вас всех в Казань в 2024 году. Но до этого можете приезжать, проверять, как мы готовимся. Спасибо. Форумның бүген төп программасы узды. Иртәгә делегатлар яңа килешүләр һәм танышулар белән таралыша. Санкт-Петербургтан Рания Абдрахманова, Диня Газалиева, Александр Ярошов, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы. Бүгінгі форумның төп оқиғасы Владимир Путин чыгышы. Ол махсус хәрби операцияга карата үз фикерен белдерде. Көнбатыр җәмгыятенең проблемаларын атады. Россия икътисады үсеше принципларына тукталды. Яңа элемтәләр җайлау, эшмәкәрлеккә таяну, тотрыклы икътисади сәясәт алып бару, иҗтимагый гаделлек, технологияләр буенча мөстәкыйлькә ирешү. Дәүләт башлыгы нутыгында 2 тапкыр Татарстан һәм татарларны искә алды. Владимир Путин республиканы инвестиция мөхите буенча лидер дип атады. Исегезгә төшерәбез, рейтингта беренче эшлеккә Мәскәү шәһәре, Татарстан, Мәскәү өлкәсе керә. Республика анда инде 7 ел алдынгылар рәтендә. Здесь у нас есть изменения в первой тройке. К Москве и Татарстану, которые продолжают лидировать в этом году, присоединилась и Московская область. За год она поднялась с 8-го места в лидеры, в тройку. В лидерах рейтинга также Тульская, Нижегородская, Тюменская, Новгородская, Сахалинская области, Санкт-Петербург и Башкортостан. Шулай ук Владимир Путин предприятие оешмаларына ил ичендәге проектларга инвестицияләр кертергән дәде. Бизнес ул табыш алугына түгел, диде президент. Ул әйләнә-тирәне яхшы якка үзгәртүдә, туган шәһәреңнең төбәк һәм гомумән ил үсешенә өлеш кертүдә. Әйтик, туризм өлкәсенә, шулай ук мәктәпләрне сәламәтлек саклау, мәдәният һәм спорт юнәлешләренә ярдәм итәргә чакырды. Теләсә нинди эшнең төп мәгънәсе халыкка һәм җәмгыятькә хезмәттә, диде ул. Именно так высоко понимали свою миссию Бахрушины и Морозовы, Щукины и Репушинские, Акчурины и Галеевы, Анапаевы и Мациевы, Мамонтов, Третьяков, Арсанов, Дадашев, Гаджиев, многие русские, татарские, бурятские, чеченские, дагестанские, якутские, осетинские, еврейские, армянские и другие купеческие предпринимательские семьи, которые и прямых наследников не обидели, и навсегда вписали свое имя в историю нашей страны. Бүген Татарстанда 14-нче тапкыр ак чәчәкләр ел табибы республика конкурсына нәтиҗә ясадылар. Табибларга премияләрне биргәнчә, Казан Экспо каршындагы мәйданда республиканың 11 район хастаханәсенә автомобильләр тапшырдылар. 17 Ларгус машинасы ачкычларын медицина үзәкләре җитәкчеләренә парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бирде. Вы в авангарде, в передовых рядах, в красной зоне. Мы особо вам признательны за мужество, за вашу ответственную работу и сколько жизней вы смогли сохранить. Вы Всевышний, близкие родственники этих людей, кто переболел этим ковидом. Ваши имена, ваши добрые дела на всю жизнь будут держать в своей светлой памяти.
Акшәҗәкләр премиясенең тантаналы өлеше Илһам Шакиров исемендәге концертлар залында дәвам итте. Биредә 5 номинация буенча җиңүчеләрне бүләкләделәр. Уникаль очрак дип аталганына балалар республика клиник хастаханәсе табиблары лаек. Алар Түбән Камада яшәүче 5 яшьлек кызны үлем тырнагыннан йолкып алган. Ковид юктырганнан соң баланың ике үпкәсе дә шешә, йөрәге туктый. Табиблар аны ясалма сулыш алдыру аппаратына тоташтырып, канын кудырталар, йөрәген күчереп утырталар. Бу әле Татарстанда бердән-бер очрак. Мы сделали то, о чем мы читали в книжках. Без мондый очраклар турында китаплардан гына укып белә идек. Чит илләрдә мондый операцияны ясыйлар, ә без Татарстанда беренче тапкыр ясадык. Баланың гомерен саклап калдык. Экстракорпораль технологиялар ярдәмендә, ягъни ясалма йөрәкне эшләтеп җибәрдек. Ул ЭКМО дип атала. С подключением искусственного сердца, так называемое ЭКМО. Елның медицина хезмәткәре номинациясе җиңүчесе Актаныш район хастаханәсе фельдшеры Лейсан Анимова. Беренчел звено табибы номинациясендә беренчелекне Кама тамагыннан Олег Наумов алды. Ул табиб булырга үзе авариягә эләккәннән соң карар кылган. Ковидтан үпкәсе 90%-ка зарарланган авыруны сәламәтләндерә. Сәламәтлек саклау тармагы легендасы исеменә Тастырның атказанган табиба, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Лев Козлов ия булды. Бүген Казан медицина академиясендә җиһазлары яңартылганнан соң күп функцияле симуляция үзәге яңадан эшли башлады. Ординатурада укучылар монда килеп һөнәри күнекмәләрен ныгыта, ә медицина хезмәткәрләре һөнәри осталыгын арттыра алачак. Моның өчен заманча тренажерлар, манекеннар, симулятор роботлар, мультимедиа җиһазлары бар. Элек монда 5 станция булса, хәзер аларның саны 14-кә җиткән. Быел сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча 160 миллион сумга 200 заманча симулятор һәм роботлар сатып алынган. Әлеге үзәктә елына 2000-нән артык медицина хезмәткәрен укытырга була, башка төбәктән дә белгечләрне кабул итәчәкләр. Биредәге симуляция җайланмаларының барысы да Татарстанда эшләнгән. Әле күптән түгел 2013 елда без чит илдә эшләнгән роботлар куллана идек, Америкадан, Германиядән. Хәзер импортка алмаш бар, бу җайланмалар Татарстанда җитештерелгән. Сейчас мы расширили наш мультипрофильный аккредитационный центр, и мы можем... Хәзер бу үзәкнең мөмкинлекләре киңәйде, белгечлекләрнең санын арттыра алабыз. Беренчел әзерлек буенча һәм ординатурадан соң 40 юнәлештә эшләп була. Татарстан өчен кирәк булган кадрларны тулысынча әзерләргә мөмкин. Безгә башка төбәкләрдән дә, Перемнән һәм Самарадан киләләр. Потребности Татарстана мы покрываем. К нам приезжают и из других регионов, из Перми, из Самары. Татарстанда июнь башында бәрәңге дүге алма бәясе арткан. Татарстан стат тагын нинди мәгълүмат җиткерде? Товар хаклары буенча яңа саннарына бүген Реальное время интернет газетасы тәкъдим итә. Авылларны, районнарны иңләп халкыбызның яраткан бәйрәме Сабан туе башкалага килеп җитте. Бу ялларда ул Казан каенлыкларын, бәйрәм мәйданнарын гөрләтәчәк. Бүген исә башкала урамнарын җырмунга күмеп, Жигули атларга утырып Сабан туйга бүләк җыйдылар. Нәкъ авылдагыча йоласын туры китереп. Жигули атлар бер юлы шәһәрнең 4 урыныннан Кремль, опера һәм балет театры, Туган авылым комплексы һәм Иске татар бистәсеннән кузгалды. Борынгыдан калган матур гадәтнең шәһәрләрдә кабат яңаруы турында безнең репортаж. Монда барсы да авылдагыча бизәлгән ат, милли киемнәр, моңлы гармон, Казанда бүләк җыю йоласы Кремльдән башланып китте. Беренче тукталыш Сөембикә манарасы янында. Монда президент ярдәмчесе Рөстәм Миңнеханов исеменнән Сабан туйга бүләк 4 смартфон тапшырды. Менә сезгә яңа 4 iPhone телефоны. Йоласы шундый, бүләк биргәч 3 тапкыр рәхмәт дип кычкырырга кирәк. Биеп алу да зарур. Кылшариф мәчетеннән түбәтәйләр татар ризыклары рестораннарыннан чәкчәк һәм самавар алып чыгалар. Күпмедер вакыт онытылып торган бүләк җыю йоласын Казанда рестораторлар берләшмәсе яңартып җибәргән иде. Быел инде 4нче тапкыр оештырыла. Бүләк җыю Бауман буйлап дәвам итә. Монда йолага туристлар да кушыла. Бездә Сабан туйлар үтә, ат чабышлар, көрәшләр үтә, ләкин безнең бүләкләр җыю не юк. Столько впечатлений, столько хороших эмоций. Опера һәм балет театры янындагы мәйданда иртәдән үк гөрләп торды. Биредә дә җырлыйлар, бийләр, күңел ачалар. Моннан аерым җигелгән ат кузгалды. Әзрәк дулкынлану бар инде. Бар, потому что
Казан шәһәренең үзәк урамнарына үтәбез. Бик зур яулык ул. Төрле ат үтәмәяннан. Бүләк җыюга Дәүләт Советы депутатлары, Бөтен дөнья татар конгрессы, Казанның кооператив институты кушыла. Марат Әхмәтов исеменнән китап тапшыралар. От Государственного совета Республики Татарстан и от председателя комиссии по сохранению родных языков Марата Годовича Ахметова подарок. Это книга «Цвети, священная земля моя» об истории Республики Татарстан. Бу битендә халыкның җаны, халыкның теләге, халыкның булдыклылыгы һәм инде менә шушы икмәк бәйрәме Сабан туйны зуррау. Бизәлгән җигүле атлар бүген бер юлы Казанның дүрт урыныннан Кремль, опера һәм балет театры, Петербург урамы һәм Иске татар бистәсеннән кузгалды. Алар барсы да шәһәрнең үзәк урамнарыннан уза. Сабан туйга бүләк җыю йоласын, кайдадыр мәйдан җыю, бирнә җыю шулай сүрән салу дип татыйлар. Ләкин ничек кенә аталса да аның асылы бер. Һәм әлеге борынгыдан килгән йоланың авыл җирендә генә түгел, шәһәрдә дә сакланып калуы әлбәттә сөендерә. Татар халык йоласы милләтләрне берләштерүче чарага да үрелде. Татарлар, руслар, башкортлар, морилар һәм башка милләт вәкилләре бергә атлый. Менә грузиннар биеп каршы ала. Бизәлгән җигүле атлар Камал театры янында очрашты. Монда Татар дәүләт академия театры Зәңгәршәл спектакленнән өзек әзерләгән. Бүләкне театрның иң өлкән артистларының берсе Рауил Шәрәфи тапшырды. Ул ат дугасына Зәңгәршәл бәйли. Ил егете ил кызыннан сөлгесен төләп алсын. Кыз булса кыз булсын, күктәге йолдыз булсын. Бүләгебезгә кабул итеп алыгыз. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын, күңелле булсын. Без яңгылыш кына эләктек, су буена гына, күл буена үрдәкләр карарга гына килгән, иктә менә күрдек тә туктап калдык. Бала чакта менә бүләк җыеп үстегезме? Үстек, бала чакта атка утырып, яулыклар, үземнең чиккән яулыклар биргән дә булды. Бүген җыелган барлык бүләкләр шәһәр районнары хакимиятләренә тапшырыла. Сабан туе көнне аларны батырларга, уеннарда җиңүчеләргә бирәчәкләр. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Казан Сабан туена соңгы әзерлек эшләре бара. Быел милли бәйрәм дәрвишләр һәм тынычлык бистәләрендә, шулай ук Аккош күле яр буенда үтәчәк. Башкала Сабан туе 2 көн дәвам итә. Иртәгә Казан ипподромында ат чабышлары булачак. Тынычлык бистәсендә бәйрәмгә әзерлек ничек барганын Лиана Бәхтиева күреп кайтты. Казанны шаккаттырабыз, Алла бирсә. Инде 12нче тапкыр Казанның төп Сабан туе тынычлык бистәсендә үтә. Быел анда килүчеләрне гадәттәгечә татарга гына хас булган кунакчыллык белән каршы алачаклар. Коймак белән чәй эчертәләр, кул эшләренә өйрәтәләр, мунчага да дәшүчеләр бар. Татарстанның 11 районы милли мәйданчыклар әзерләгән. Бүген аларда соңгы әзерлек эшләре бара. Бу еллар җыештыралар, агач утырталар. Зәй вәкилләре районның 370 еллыгы уңаеннан фотозона булдырган. Әзерлек эшләре бара. Алла бирсә бер көннән Сабан туй. Безнең инде бар әйбердә әзер диярлек соңгы нокталарны гына куясы калды. Орша районы усталары күн сәнгать әсәрләренә төшендерәчәк. Балык бистәсе вәкилләре тере җәен балыгы алып килә. Аны тотып карарга рөхсәт итәчәкбез диләр. Сабан туе хөрмәтенә Лаеш шәһәре үзәгендә торучы 600 килограммлык карап та урыныннан кузгатыла. Аны инде бүген үк китереп куйганнар. Это бассейн. Монда елга буендагы мөхитне булдырырга теләдек. Бассейн янында фонтаннар да куячакбыз. Татар рухы һәр җирдә сизелә. Бөектау районының хәтта сәхнәсе дә түбәтәй рәвешендә ясалган. Биредә барысына да таныш татар җырлары яңгыраганда, янында гына усталык дәресләре узачак. Тынычлык бистәсендә Сабан туе театральләштерелгән тамашадан башланачак. Җырчылардан Зәйнәп Фәрхетдинова, Ландыш Нимаҗанова, Зинера һәм Ризат Рамазановлар чыгыш ясый. Дәрвишләр бистәсендә Ришат Тухватуллин белән Эльмира Калимуллина. Аккош күле ярында кунакларны республиканың иҗат коллективлары көтеп кала. Биредә соңгы әзерлекләр бара. Концерт программасын тулыландырабыз. Бәйрәмне республика кунаклары өчен лаеклы дәрәҗәдә оештырырга тырышалар. Чит ил туристлары да көтелә. Это сохранение культуры. Милли бәйрәмебез мәдәниятны саклап калуда зур өлеш кертә. Гореф-гадәт йолаларыбызны танытуда мөһим роль уйный. Тынычлык бистәсендәге Сабан туена баручылар өчен махсус автобуслар булдырылган. Алар халыкны Җиңү проспекты метро станциясе 10нчы микрорайон Филармония Глазунов урамы тукталышыннан алып китә. Лиана Бәхтиева, Алмаз Заяддинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Ульяновскида федераль Сабан туе башланды. Ул 2 көн дәвам итәчәк. Милли бәйрәмгә Россиянең 65 төбәгеннән кунаклар килә. Татарстан делегациясе иң зурысы 1000нән артык кеше. Аны Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев җитәкли. Ульяновск өлкәсе инде 4нче мәртәбә федераль дәрәҗәдәге Сабан туен кабул итә. Анда иртәгә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашачак. Беренче көннең ничек узуы һәм иртәгәге программа хакында Гөлназ Гыйниятова. Ульяновск өлкәсендә 4нче мәртәбә федераль Сабан туе үтә. Бүген аны ат чабышлары башлап җибәрде.
От чабышлары өчен федераль Сабантуйга үзәк ипподромны махсус төзекләндергәннәр. Моның өчен 250 миллион сум акча сарыф ителә. Ул 50 ел буена бер тапкырда ремонтланмаган була. Яңартылган ипподромда Татарстан президенты, Ульяновск өлкәсе губернаторы һәм Түбән Кама шәһәре башлыгы призына җайдаклар ярышты. Гомуми приз фонды 5 миллион сумнан артык. Катнашырга дип Омск, Тамбов, Мәскәү барлыгы 16 төбәктән килгәннәр. Бөгөн Ульян өлкәсенең бөтен атлары өчен алар өчен без битендә җирактан килдек. Ул атлар бит безнең татарның күркәм бер өлеше. Татарсыз Сабантуй юк инде, татарларда атсыз Сабантуй юк. Шуңа күрә бик яратабыз. Ат ярышларын, атларны бик яратабыз. Ипподром янында татар утарлары оештырылган. Аларда милли ризыклардан авыз итеп була. Иртәгә Сабантуйның 2нче көнендә ярышлар, шул исәптән билбау көрәше төп мәйданда оештырыла. Җиңүчегә исә тәкә генә түгел, автомобиль дә әзерләнгән. Батырга машина Татарстан бүләге. Иртәгә Татарстан президентында кунакка көтәләр. Ул губернатор белән рәсми төстә милли бәйрәмне ачачак һәм федераль Сабантуй эстафетасын башка өлкәгә тапшырачак. Иртәгә Сабантуй программасы шактый бай. Сәгать 10-да балалар мәйданы эшли башлый. Сәгать 10-нан 1-гә кадәр без СССРда мәйданчыгында концерт карарга мөмкин. Анда совет композиторларының татар телендәге җырлары яңгыраячак. Россия төбәкләреннән төрле коллективлар чыгыш ясый. Түбән Камада килгән йорт хуҗалыклары эшчәнлеге белән танышып була. Рәсми ачылыш сәгать 1-гә планлаштырылган. Соңрак уйна гармун әдәби музыкаль программасы. Кунакларны гармун моңнарына кушылып җырларга һәм биргә көтеп калалар. Татарстан сәнгать сталары концертын карап хозурланырга теләүчеләр төп сәхнәдән ерак китмәсен. Программалары бай һәм кызыклы. Сәгать 4-тә көрәш җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы булачак. Гөлназ Гыниятова, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда мәктәп укучылары өчен балалар энциклопедиясе сериясеннән татар телендә яңа 10 китап дөнья күрде. Аны Татарстан китап нәшрияты Мәскәүдәге хезмәттәшләре белән берлектә бастырып чыгарган. Энциклопедияләр рус теленнән тәрҗемә ителә. Аларны укып балалар география, биология, авиация, астрономия, спорт һәм башка тармакларның фәнни нигезе белән таныша ала. Әлеге хезмәтләр Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән укучыга тәкъдим ителә. Бүгенге көндә безнең кибетләребездә 100дән артык исемдә балалар китаплары сатуда бар. Һәм дә инде тагын әйтергә кирәк, безнең сайтыбызда да аларның сатып алырга мөмкинлек бар, электрон версиялары белән танышырга мөмкинлек бар. Һәм дә инде тагын балалар өчен язылган аудио китапларны бушлай тыңлап һәм күчереп алып тыңларга да мөмкинлек бар. Гадәттә татар телен татар әдәбияты белән генә бәйләп карыйбыз, татар язучылары белән генә. Ләкин әйләнә-тирәдә безне әйләндереп алган бөтен төрле өлкә турында мәгълүматны да безнең балаларыбыз туган телебездә кабул итә алырга тиеш, кабул итәргә хокуклы. Тәгә Казанда триатлон буенча Россия чемпионаты башлана. Шулай ук хәвәскәр спортчылар арасында халыкара ярышлар узачак. Аларда катнашу өчен башкалага илнең 56 төбәгеннән һәм Испания, Казакстан, Әрмәнстан кебек чит илләрдән 1000 ярым катнашучы килә. Триатлончылар 113 һәм 51 чакрым ярым араны узачак. Трасса Миллениум күпрәк Кремль дамбасы Казан гаилә үзәге аша салынган. Бу шәһәрнең үзәге. Шуңа күрә иртәгә автомобиль йөртүчеләргә үз маршрутларын алдан уйларга киңәш ителә. Ярышлар вакытында Әмирхан, Декабристов, Чистай, Яршов, Зур Кызыл урамнарында транспорт хәрәкәте өлеше туктатылачак. Шулай ук иртәнге 6-дан кичке 5-ка кадәр 22-нче, 28-нче һәм 89-нчы автобусларның маршруты үзгәрә. Рубин футбол командасы яңа сезон алдыннан беренче ачык күнегүләрен үткәрде. Тагын бер айдан Казан клубы милли футбол лигасында чыгыш ясый башлый. Исегезгә төшерәбез, Леонид Слуцкий җитәкчелегендәге команда узган сезонда премьер лигадан төшеп калды. Алдагы ярышка әзерлек максатыннан тиздән контроль уеннар башланып китә. Көндәшләр исемлеге билгеле инде. Рубинга кемнәргә каршы туп тибәргә туры киләчәк? Илдар Сафиуллин. Монда көндәшләр дә, җанатарлар да юк. Шулай да футболчылар өчен бүген гадәти булмаган көн. Беренче ачык күнегүдә аларның һәр хәрәкәтен дистәләгән камера төшерә. Чирәмгә сиптерелгән су өстендә шөгыльләнүче футболчылар өчен файдага гына. Спортчылар җәйге яллардан соң аяк кулларны яздырудан тыш бер-берсенә ияләшә аңлашалар да. Сезон арасында коллективка 8 яңа уенчы килде. Шуларның берсе Гана спортчысы Джоэль Фамае. Моңа кадәр Оренбург клубында уйнаган. Ул иң оста һөҗүмчеләрнең берсе. Казанга килгәч татарча да өйрәнә башлаган. Рубиннах янна уенчы беренче көне
Ашлана торган топ уш әйбе. Түбәтәй дә бик килешеп тора үзенә. Инде уен алдыннан милли-ризык шәкшәк белән чәйсәң, кәеф күтәрелеп китә, хәтта җырлыйсы килә башлый ди. Биш, аты, жиде, сигез, рәхим итегез. Сезон алдыннан Рубин 4 контроль уены үткәрәчәк. 20 июнь көнне Казанларның беренче көндәше Тольяттиның Акрона командасы була. Оннан соң Ярчалының КамАЗ, Самарның Крыльев һәм Уфа клублары белән күз нашыга туры киләчәк. Уен нәтиҗәләренә карап төп состав туплана. Это же на поле надо доказывать. Начнется. Үз мөмкинлекләреңне уен кырында сынап карарга кирәк. Ярыш барышында барсы да күренер. Кем әйдәп баручы, кем төп составта, кем запаста һәм кем капитан икәне. Һәркем үз урынын табачак. Уен дәрәҗәсен төшермәскә кирәк ди баш тренер. Иң мөһиме монда җиңү яулап Премьер-лигага кабат әйләнеп кайту. За прошлым уже получается сезоне попало в Еврокубки. Рубин узган сезоннарда Европа кубогы өчен ярышкан коллектив. Быел да без шул дәрәҗәдә чыгыш ясый алыр идек. Һәркем үз бурычын аңлый. Тырышырга кирәк. Без үзебезне Премьер-лигадагы команда кебек хис итәбез. Футболда иң мөһиме үз капкаңны саклау, көндәшникенә үтеп керү. Быел Рубин өчен сезон аеручада катлаулы һәм үзенчәлекле булачак. Чөнки алар дәрәҗәсе ягыннан икенче урында булган милли футбол лигасында чыгыш ясый. Беренче рәсми уен 17 июльгә билгеләнгән. Көндәшләр жирәбәдән соң ачыкланырга тиеш. Ничек кенә булмасын, Рубин алдында бары тик җиңү максаты тора. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Без сезнең игътибарга җомга көн яңалыкларын җиткердек. Тапшыру ахырында операторыбыз Олег Мыльников объективы аша мотор кадрлар карарга тәкъдим итәбез. Ул бүген Казан күгендәге агылган ак болытларга сокланып йөрде. Исән-имин булыйк. Ну все, мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Квартира в Казани от Акбарсдом за 16 692 рубля в месяц в ипотеку под 0,01%. Акбарсдом. Дом там, где мы. 2022 ел Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы белән истәлекле. Әлеге тарихи вакыйга уңаеннан изге Болгар җире 1100 дин әһелен, милли лидерларны, Россия төбәкләрендәге бөтен дөнья татар конгрессы активистларын, дөньяның дистәләгән иленнән кунакларны үзенә җыйды. Бәйрәмнең иң тәэсирле чарасы ул күмәкләшеп дуга кылу булды. Медицинский центр «Эра». Наркология, психиатрия. Круглосуточно, анонимно. Казань. Улица Восстания, 92. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш бөгелмә, баулы азнакайда алмашынучан болытлы көн 24 градус җылы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, шулай да әлегә үтеп баручы циклон тәэсир итә, шуңа күрә кайбер районнарда яңгыр явуы ихтимал. Температура үзгәрми диярлек, төн якын чыгышта 24 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә көн кояшлы булачак, явым-төшемнәрсез. Киләсе атнада да һава шартлары уңай булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук аяз һәм җылы, көнбатыштан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшем ихтималы аз, температура шулай ук 24 градус. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта кояшлы көн көтелә, температура 24 градуска кадәр. Халык сынамышлары буенча иртән Салават күпре чыкса, кич белән яңгыр явар диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Арка урта, димәк доктор Оста дәвалауны башларга вакыт җитте. Скальпель һәм дарулар урынына өр-яңа технологияләр. Хәрәкәтне яхшырту, авыртуны басар өчен шартлар тудыра. Хәтта бу сер дә эзсез югала. Доктор Ост, умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Казанда явым төшемнәре юк диярлек 26 градус җылы. Көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы булу ихтимал. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.